Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 11 апреле җомга сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска долкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яршиннәре белән 3w.trt-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасын Вот Эст радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң нигә чөнки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. 4-нче Анталия дипломатия форумы бүген башлана һәм 13 апрельгә кадәр дәвам итә. Ул Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның химаясендә һәм Тышкы эшләр министрлыгы җитәкчелегендә уздырыла. Моңа кадәр G20, НАТО саммитлары шикелле әһәмиятле чараларны үзендә кабул иткән шәһәр бу юлы дипломатия форумында катнашучыларны каршылый. Анталиягә 20дән артык дәүләт һәм хөкүмәт башлыгы, 70ләп министр, якынча 60 югары дәрәҗәле халыкара оешма вәкиле, моннан тыш студентларны да кертеп 4000дән артык кунак килә. АКШ илбашы Дональд Трамп киләсе айда якын көнчыгыш сәфәренә Төркияне дә кертү мөмкинлеген карый дип хәбәр итте CNN. Бу планга күрә Сауд Гарәбстаны, Катар һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә тукталышлардан соң булырга мөмкин. Әлегә тәгаен карар кабул ителмәгән һәм детальләр тәмамланып килә дип белдерә чыганаклар. Трамп бу сәфәрнең мөмкинлеге турында күптән түгел Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган белән телефон аша сөйләшкәндә дә телгә алган. Чыганакларга караганда АКШ илбашы бу тур вакытында Израильгә барырга планлаштырмый. Трамп моңарчы Эрдоган белән мөнәсәбәтләре турында уңай фикерләр белдергән иде. Минем Төркия һәм аларның җитәкчесе белән бик яхшы мөнәсәбәтләрем бар дип әйтте Трамп бу атнада Ак йортта Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяху белән очрашуда. Ул Эрдоганны кырыс һәм бик акыллы кеше, ул беркемдә эшли алмаганны башкарды дип тасвирлап, бу сүзләре белән Бәшәр Асадның Сүриядәге хакимиятенең төгәлләнүендә Төркиянең роле булуына ишарәләде. Әгәр тормышка ашса, бу Трампның илбашы вазифасында Төркиягә беренче сәфәре булачак. Аның элеккеге хезмәттәшләре Джордж Буш 2004 елда, Барак Обама исә 2009 һәм 2015 елларда Төркиягә килде. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Индонезиянең Фәләстин мәсьәләсе белән бәйле позициясен югары бәяләвен әйтте. Ул әлеге илнең дәүләт башлыгы Прабова Субианты белән Анкарада очрашканнан соң уртак матбугат җыелышында чыгыш ясады. Индонезиянең Фәләстин мәсьәләсендәге позициясен югары бәялибез. Киләсе чорда Газзаның кабат торгызылуында һәм Фәләстин дәгъвасын яклауда Индонезия белән берлектә эшләячәкбез, диде Эрдоган. Израильнең Газадагы рәхимсез сугышы дәвам итә. Яңа һава һөҗүмнәрендә Хан Юнусның Шейх Насыр районында Әл-Фарра гаиләсенең өен нишанга алдылар. Кимендә 8 фәләстинленең гомере өзелүе һәм күп кешенең яралануы белдерелде. Үлүчләр арасында балаларның да барлыгы уйланыла. Моннан тыш җирле медиа җиткергәнчә, Газа шәһәрендә бер өйнең Израиль һөҗүмендә җимерелүеннән соң хәрабәләр астында калып югалган фәләстинлеләрне эзләү эшчәнлекләре дәвам итә. Шул ук вакытта Израиль һава көчләре 1000 актив һәм элеккеге резервтагы гаскәрие хөкүмәткә ачык хат язды. Анда Газада тотылучы барлык әсирләрне кире кайтару өчен сугышны туктату таләп ителә. Резервтагы хәрбиләр сугышның дәвам итүен, тотуклар, гаскәриләр һәм тыныч халыкның тормышын янау астына куюын белдерә. Алар лидерларны берлешне сәяси һәм шәхси мәнфәгатьләр өчен озайтуда гаепли. Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский Русияне 4-нче елына кергән сугышта Кытай ватандашларын системалы рәвештә эшкә алырга тырышуда гаепләде. X платформасындагы язмасында ул Украинаның бу мәсьәлә нисбәтеннән тикшерү алып баруын һәм Донецк төбәгендә 2 Кытай ватандашы эләктерелүен, иминлек хезмәтенең процессуаль чаралар үткәрүен белдерде. Пекин исә Кытай ватандашларының Русия ягында Украинага каршы сугышу турындагы сүзләрне кире какты.
АКШ вәкиле Уитков Путин белән сөйләшү өчен Русиягә сәфәр ясый. Бу аларның 3нче кара-каршы очрашуы булачак. АКШ илбашы Дональд Трампның махсус вәкиле Стив Уитков җомга көнне Русиягә килеп җитте дип хәбәр итә җирле мәгълүмат агентлыгы. Аның бүген дәүләт башлыгы Владимир Путин белән очрашуы көтелә. Бу сәфәр Русиянең дәүләт байлыгы фонды башлыгы һәм Владимир Путинның икътисади хезмәттәшлек буенча махсус вәкиле Кирилл Дмитриевның узган атнада Вашингтонда Уитков һәм башка АКШ рәсмиләре белән очрашуыннан соң бер атна узгач булды. Русия Путин белән Уитковның ахыргы очрашуын уңай дип бәяләде һәм Русия лидерының вәкилене тыңлавын һәм Трампка җиткерү өчен мөһим мәгълүмат тапшыруын белдерде. Пәнҗешәмбе көнне АКШ делегациясе ике ил арасында илчелек эшчәнлеген җайга салу турында сөйләшүләр өчен Истанбулдагы Русия баш консуллыгына килде. Соңгы елларда Мәскәүдә, Вашингтонда үз дипломатларына аккредитация алу авырлыкларыннан зарлана, бу исә илчелекләр эшчәнлеген бик кыен хәлгә китерә. Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Türkiye һәм Пакистан вәкаләтләре Пакистанның 40 диңгез блогында нефт һәм табигый газ эзләү эшчәнлекләре өчен оештырылачак тендерга бердәм тәкъдим ясау ниятеннән килешү имзалады. Пакистан нефт министрлыгы бердәм тәкъдим килешүенең сейшәмбе көнне башкала Исламабадта узган Пакистан казылма байлыкларга инвестиция форумы 2025 кысаларында имзалануын сөйләде. Февраль аенда Пакистан хөкүмәте Макран һәм Индус бассейннарында 40 диңгез блогында эзләү рөхсәте өчен тендер уздырылачагын хәбәр итте. Бу тендер илдәге югары энергетика секторына чит илләрдән турыдан-туры инвестицияләрне җәлеп итү өчен мөһим форсат диле нефт министрлыгының белдерүендә. Пакистанның берничә берләшмәсе Төркия нефт корпорациясе белән бергә ачык диңгез тендерында катнашу өчен килешү имзалады. Тантанада Төркия энергетика һәм табигый байлыклар министры Альпарслан Байрактар һәм Пакистан нефт министры Али Первайз Малик катнашты. Моннан тыш Төркия һәм Сомалида энергетика мәйданындагы хезмәттәшлекләрен киңәйтеп, яңа углеводород ятмалары эзләү һәм җитештерү килешүенә кул куйды. Аның кысаларында Төркия нефт корпорациясе якынча 16 000 квадрат километр зурлыктагы 3 коры җир мәйданында эшчәнлек алып бару хукукына иреште. Килешүне Анкарада Төркия энергетика министры Альпарслан Байрактар һәм Сомали нефт министры Дахир Шира Мөхәммәд имзалады. Бу адым моннан алдагы диңгез аръягы килешү соң әһәмиятле алгарыш буларак күрелә. Трамп администрациясе 6 000-нән артык мигрантны үзәк социаль иминлек системасында үлгән кешеләр исемлегенә керткән. Әлеге хәл исә аларның акчалата ярдәмнәрен һәм эшләү мөмкинлеген туктатуга китергән. Бу адым документлары булмаган мигрантларга илдән китү өчен басым ясау максатында эшләнгән дип яза Вашингтон Пост Ак йорт вәкиленең сүзләренә таянып. Бу сәясәт Дональд Трампның икенче мөддәтендә башкарылган башка антимиграция чаралары белән туры килә. Шулар арасында 200-дән артык шик астындагы бандитларны Сальвадорга начар даны таралган төрмәгә җибәрү дә бар. Социаль иминлек номерлары АКШта кешеләр өчен төп идентификация чарасы булып тора. Алар кремнәрне хисаплау, пособиеләргә хукук билгеләү һәм башка максатлар өчен кулланыла. Ак йорт вәкиле Вашингтон Постка белдергәнчә, социаль иминлек системасында үлгән дип исемлеккә кертелгән кешеләрне күп кенә эш бирүчеләр, фатир хуҗалары, банклар һәм федераль агентлыклар кире кагачак. Бу аларның АКШта тормыш итү мөмкинлеген тулысынча юк итәчәк. Матбугат хәбәрләренә караганда, үлем исемлеген куллану инициативасы Илон Маск җитәкчелегендәге хөкүмәт эффективлыгы департаменты хезмәткәрләре тарафыннан башкарылган. Исемлеккә кертелгән баштагы 6300 кеше хөкем ителгән җинаятьчеләр һәм террорчылыкта шикләнелүчеләр булган. Шулай да бу чараның якын арада башка документлары булмаган мигрантларга каршы да кулланылачагы сөйләнелә. Моннан тыш Америка Кушма Штатларында 600-дән артык халыкара студент һәм яңа укуын төгәлләүченең визалары гамәлдән чыгарылды яисә миграция статуслары үзгәртелде. Араларында университет кампусларында оештырылган Израильгә каршы протестларда катнашучылар да, транспорт штрафлары шикелле әһәмиятсез җәзага тартылучылар да бар. Билгеле булганча, узган айда АКШ дәүләт департаменты электр һәм гамәлдән чыгар дип аталучы программа башлап җибәрде. Аның кысаларында 3 атна эчендә 300-дән артык студент
визасыз калды. Axios хәбәр сәхифәсе җиткергәнчә, әлеге система ясалма зиһен ярдәме белән социаль медианы анализлап, Хамас яисә охшаш оешмаларны яклауы алга сөрелүче чит ил кешеләренең визаларын гамәлдән чыгара. Бу соңгы хәбәрләр иде. Bir tilde dünya haberleri trtworld.com adresinde. Матча. Siz матчаның жан отары булмасагыз да, яки аны бер кайчанда татып караган булмасагыз да, мөгаен аның турында ишеткәнсездер. Күбекле, жанлы һәм үзенә хас оригинал яшел төстә. Кайсы бер кешеләр өчен ул сәламәт яшәүнең нигезе, башкалар өчен тәме бәлки үлән кебек тоела торгандыр. Япониянең рухи гырыф-гадәтләрендә тирән тамырлары булган бу яшел чәй порошогы сәламәтлек, люкс һәм социаль медианың соңгы зарур булган әйберләрнең символына әйләнде. Бүген без моның ике ягында карап чыгарбыз. Матча изге һәм тантаналы нәрсәдән глобаль сәламәтлек шөгыльдән ничек әйләндесең. Күп гасырлык гамәлләр заманча тенденцияләр белән кара-каршы килгән чакта нәрсә булачак? Матчаның сәяхәте Кытайда Таң династиясе чорында 618 елдан 907 елга кадәр башланды. Ләкин матча Япониядә чәй мәдәниятенең нигез ташына әйләнде. Матчаны беренче тапкыр Кытайда укыган чакта яшел чәй белән танышкан буддист монахлары таныштырды. Алар чәй орлыкларын Япониягә китерделәр һәм шунда чәй яфракларын вак унга әйләндерү усулын камилләштерделәр. Бу матча булды. Гадәти яшел чәйдән аермалы буларак, яфраклары пешерелеп ташланган яшел чәйдән үзгә буларак матча бөтен яфракны кулланырга мөмкинчелек бирә, аның азык кыйммәтен арттыра. Бу Япон чәй йоласына Чан уйыгы әйләнде. Бу гадилектән һәм кимчелексезлекне котлаучы гамәл. Йоладагы һәр хәрәкәт чәйне булгаудан алып хезмәт күрсәтүгә кадәр хусусый, ахәңле һәм хәзерге вакыт мизгелен тудыра. Әмма соңыннан нәрсәдер үзгәрде. Көнбатышта матча сәламәтлек хәрәкәтенең символына әйләнде. Көнбатыш һәм заманчарак тәмгә туры китерелеп, ул гадәттә сироплар һәм сөт белән бергә минутлар эчендә әзерләнә. Гадәти юланың тынлык һәм уйлану көннәре үтте. Матчалатты күп эш башкарганда эчелә. Instagram'da караган чакта, дуслар белән сөйләшкәндә яки электрон почта хатларына җавап биргәндә. Әйдәгез бер мизгелгә тавышсыз япон чәй бүлмәсенә әйләнеп кайтыйк. Үзегезне татами ястыгында тезләнгән тирә ягыгыз тып-тын тыныч итеп күз алдына китерегез. Йорт хуҗасы Жасаку дип аталучы нечкә бамбук кашык белән матчаны ихтибарлы итеп үлчи. Чәй савытына кайнар су салына һәм катнашма аткан чәчәккә охшаган нечкә бамбук булгавыш белән булганы. Процесс төгәл һәм хусусый, бер ишемлекне түгел, күбекле, бай чәй ясый. Бу уртак изге тәкъдим. Һәр йотым уйлау, туктап тору мизгеле. Инде көнбатыштагы модерн матча активлыгына әйләнеп кайтыйк. Анда ул социаль челтәрләр феноменына әйләнде. My famous matcha latte recipe you guys are getting to witness.
Bu video yazmada Kourtni Kardashian Prite yanında otura. Prosesini anlatqanda tыныш кына matcha latte әзерләй. Ул үзенең ичимлеген зур металл булгавыш белән булгый. Камерага сөйләшә. Аның процессы юлла урынына уңайлылыкны ассыклый. Бүген матча аның тирән мәдәни тамырлары өчен түгел, Instagram өчен ярашлы эстетик җәлеп итүчәнлеге һәм көнне башлау өчен сәламәтлек элементы яки модалы яшәү рәвеше буларак дәрәҗә элементы өчен кутлана. Бу хөрмәттән күбрәк ошатулар белән бәйле, тамырларыннан ерак. Матчаның товарга әйләнүе аны күп миллиардлы индустрияга әйләндерде. 2023 белән 2028 еллар аралыгында базарның 3 миллиард 800 миллионнан 6 миллиард доллардан күбрәк булуы көтелә. Ләкин бер проблема бар. Көнбатышта матча дип сатылган күп нәрсә Япониядән килгән юлла дәрәҗәсендәге шәй түгел. Тагын да арзан, күпләп җитештерелгән төрләре базарны тутыра. Игътибар сыйфаттан уңайлылыкка күчерелә. Үсеп барган танылыгы белән матча хәзер инде үзенең мәдәни тамырларыннан мәхрүм калган эшләмәгә әйләнү куркынычы астында. Кайберәүләрнең азык-төлек колониализмы дип атаган нәрсәнең корбаны. Гасырлар буе матчаны тәкъдим итү хөрмәт һәм бәйләнеш символы иде. Традицион мохитта бу әкренәеп туктап тору мизгеле. Бүген еш кына ашыгыш рәвештә кулланыла. Аның мәгънәсе хэштеглар һәм инфлюенсер рөхсәтләре белән өретелә. Шушы ике дөньяны ничек итеп килештерә алабызсың? Изге һәм сәүдәгә әйләнгән якларын. Кайбер шәй брендлары кулланучыларга аның килеп чыгышы турында белем бирү аша матчаның бөтенлеген саклап калырга тырыша. Традицион әзерләү турында мастер-класслар популярлык яулый һәм тагын да күбрәк кеше матчаны бары тик латте буларак на түгел, башка якларында өйрәнә. Әгәр сезгә бер көнне бу шәйне эчәргә туры килсә, бер мизгелгә генә туктап торып, аның тарихына һәм гырыф-гадәтенә ничек хөрмәт күрсәтә алуыгыз турында уйлагыз. Әлегә менә шулар. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр тикшерүчән һәм мәгълүматлы булыгыз, хәбәрдар булып торыгыз. Бу подкаст ТРТ Волттагы Сена сериямның мәкаләсе нигезендә әзерләнде. Нигә? Чөнки Мөхтәрәм тыңлаучылары, бүгенге тапшыруыбызда кешеләр арасындагы үзара дуслыкка, мәхәббәткә сәбәп булган сыйфатка сәлам бирүгә тукталырбыз. Сәлам бирәм чөнки дип башлыйбыз тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарлышын. Гарәп телендә сәлам сүзе хозур, ышаныч, исәнлек мәгънәсенә туры килә. Сәлам бирү хәвеф юклыгын, кешенең изге ният белән килүен аңлата. Сәламләшү үз эченә үзара дуслык, тынычлык таратуны ала. Барлык мәдәниятләрдә дә яхшы мөгамәлә, хөрмәт һәм элемтә кыру сәләтләрен чагылдыручы гамәл буларак кабул ителә. Сәлам бирү шулай ук кешеләргә уңай тәэсир ясау һәм аралашу мөхитен булдыру өчен беренче адым булып тора. Сәламләшү сәламәт социаль тормыш алып барырга булыша. Сәлам бирү кешеләр арасында социаль бәйләнешләр урнаштыру һәм җәмгыятькә интеграцияләнү ысулы ул. Башка кешегә уңай тәэсир итүче сәламләшү озак вакытлы мөнәсәбәтләр нигезен салуда роль уйный.
Сәламләшүнең тәртибенә килгәндә, кешеләр олыларга, үтеп баручылар, утырып торучыларга, транспортта баручылар, җәяүлеләргә, азлар, күпләргә башлап сәлам бирергә тиеш. Сәлам бирү ул аралашуны башлап җибәрүгә һәм хуплауга, шулай ук мәдәни нормаларны һәм өметләрне үтәүгә беренче адым. Тәртипле булу кешеләрнең социаль гармониясын арттыра һәм продуктив социаль төркемнәр формалаштыруга ярдәм итә. Сәламләшү стильләре мәдәниятка һәм төбәккә бәйле рәвештә аерылып торса да, нигездә алар башкаларга әдәпле һәм ихтирамлы мөнәсәбәт ысулы буларак карала. Таныш булмаган кешегә сәлам бирү шул рәвешле бездән аңа зарар килмәячәген белдерү, көчле бәйләнешле җәмгыять булдыру өчен гади, ләкин эффектив адым. Сәлам бирәм, чөнки тагын да бәхетле җәмгыятьтә яшәргә телим дип тәмамлыйбыз бүгенге тапшыруыбызны. Нигә? Чөнки Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.